Әнкарада 14 сәгать исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 15 декабрь дүшәмбе көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлы кыска дулкынның 15360 кГц яшьлегеннән 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр www.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот-Ис радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруларыбызның кабатлавын Казан вакыты белән сәгать кичке 8 яртыда интернет һәм иярчен аша Вот-Вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң 1000 еллыкның беренче шереге программасы белән Төрки дөньяның йолдызлары язмасын тәкъдим итәрбез. Хәбәрләр. Төркия илбашы Рәҗәп Тайып Эрдоган сентябрь аенда Берләшкән Милләтләр Оешмасы Гомум шурасы вакытында Газига багышланган җыелышта Төркия җиткергән юлламаның АКШ илбашы Дональд Трампка нык тәэсир итүен әйтте. Эрдоган БМОда үз чыгышын Израиль делегациясына карап ясавын ассызыклады. Истанбулда университет студентлары алдында чыгыш ясаганда Эрдоган Әнкараның Газига карата тотышыннан кирегә адым ясамаячагын белдерде. Моны әхлакый җаваплылык дип атады. Без алдагы чорда да үз юлыбызны катгый рәвештә дәвам итәчәкбез. Шигенү булмаячак. Әгәр без шигенсәк, кирегә адым ясачак, моның өчен Аллаһка да, Газигә дә җавап бирә алмаячакбыз, диде. Австралия полициясы Сиднейдагы Бонди пляжында оештырылган күмәк кораллы һөҗүмдә 2 шикле һөҗүмченең әти белән улы булуын һәм башка шөбһәле кешенең эзләнмәвен белдерде. Һөҗүм Хануканың беренче көнендә яһуд австралиялыларны нишан итеп алган булса, анда ким дигәндә 16 кеше үлгән һәм якынча 40 кеше яраланган. 50 яшендәге әти кеше вакыйга урынында үтерелгән, 24 яшендәге улының хәле исә тотрыклы булып кала һәм ул хастаханәдә дәвалануны дәвам итә. Полиция 6 теркәлгән утлы корал белән бергә шартлаткыч җайланмаларны кулга төшергән булса, баш министр Энтони Албанис һөҗүмне террор гамәле дип гаепләде һәм вакыйга урыныннан үтеп барганда һөҗүм итүчеләрнең берсен тәэсирсез хәлгә китергән кешене мактады. Сүрия вәкаләтләре Пальмира шәһәре тирәсендә 3 америкалы, 2 гаскәри һәм тыныч халыктан 1 кеше үлгән һөҗүмнән соң Хомс провинциясында Даишның яшерен төркемнәренә каршы куркынычсызлык операциясе башлатты. Дәүләт матбугат чаралары операциянең Пальмира чүлендә Сүрия-Америка патрулена һөҗүм нәтиҗәсендә башлануын хәбәр итте. Куркынычсызлык кешеләре Фурклус һәм Картаян касабаларын, шулай ук тирә-яктагы чүл зоналарын тикшерүне дәвам итә. АКШ үзәк командирлыгы һөҗүмдә 2 АКШ гаскәри һәм тыныч халыктан 1 кешенең һәлак булуын, 3 кешенең яралануын раслады. Бу операция яңа Сүрия хөкүмәтенең ил күләмендә куркынычсызлык тәэмин итү тырышлыкларын тизләткән вакытка туры килә. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Колумбияда мәктәп автобусы һәлакәткә очраган. Губернатор сүзләренә караганда, Колумбияның төньягындагы авыл җирлегендә укучыларны алып баручы автобус упкынга килеп төшү нәтиҗәсендә 17 кеше һәлак булган, 20 кеше җәрәхәтләнгән. Антиокия губернаторы Андрес Джулиан Антиокия лицейы укучыларын йөртүче автобусның мәктәп сәяхәтеннән соң Кариб диңгезе касабасы Толудан Медельинга баруын, укучыларның пляжда чыгарылыш кичәләрен бәйрәм итүләрен әйткән. Бу декабрь аенда бөтен җәмгыять өчен бик авыр хәбәр ди губернатор. Коткару төркемнәре исән калган кешеләрне носилкалар белән чыгарганнар. Илбашы Густаво Петро Экс платформасында кайгы уртаклашты. Марокко рәсми затлары белдергәнчә, Рабаттан 330 километр көньякта урнашкан Атлантик океаны яр буендагы Сафи вилаятендә көчле яңгырлар китереп чыгарган су басулар нәтиҗәсендә ким дигәндә 21 кеше һәлак булган. Вәкаләтләр белдерүендә әйтелгәнчә, якшәмбе көнне су басу нәтиҗәсендә 32 кеше яраланган, аларның күбесе хастаханәдән чыккан. Рәсми затлар хәбәр итүенчә, 1 сәгать дәвам иткән көчле яңгыр Сафиның иске шәһәр өлешендәге йортлар һәм кибетләрне су астында калдырган. Автомобильләрне агызып алып киткән. Сафи һәм аның тирә-ягындагы күп кенә юллар хәрәкәт өчен ябылган. Коткару эшләре дәвам итә. 7 ел дәвам иткән кырылыктан соң Атлас тауларында көчле яңгыр һәм кар яву күзәтелә.
Muhterem тыңлаучылар, siz Türkiye avazı tulqınlarında соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Мең еллыкның беренче ширеге. Birinci sentябрь hücumlarından soň George W. Bush җитәкчелегенең глобаль террорчылыкка каршы көрәш сәясәтендә беренче тәмәк Әл-Каида террор оешмасы лидерларын кабул итүе алга сөрелгән Әфганстан булды. Америка Кушма Штатлары Әфганстандагы радикаль Талибан җитәкчелегеннән Әл-Каида әгъзаларын илдән чыгарып җибәрүен теләде һәм соңыннан hava bombalығы белән хәрби операцияларына башлады. НАТО әгъзаларының да ярдәме белән һөҗүмнәрен киңәйткән һәм Талибанга каршы Төньяк иттифакы түшәме астында сугышучы оппозициягә булышлык иткән Вашингтон җитәкчелеге кыска вакытта теләгән нәтиҗәгә иреште һәм Төньяк иттифакы башкалы кабулны алды. Ләкин Талибан тулысынча юк ителә алынмады. АКШ һәм берлектәшләренең ярдәме белән 2002 елның 19 декабрь көнне төзелгән Хамид Карзай лидерлыгындагы яңа Әфганстан җитәкчелеге исә ил эчендә сәяси тотрыклыкны урнаштырырга тырышканда Талибан көчләренә каршы кораллы көрәшне дә дәвам иттерде. АКШның билгеле бер вакыттан соң игътибарын Ирактагы Саддам Хусейн җитәкчелегенә юнәлтүе, Әфган халкында чит ил хәрбиләренә каршы арткан реакциялар һәм Американ җәмәгатьчелегендә күбәйгән канәгатьсезлек исә Талибан көчләренең көчле һөҗүмнәре белән ил эчендә контрольне киңәйтүе белән төгәлләнде. Катарда башланган АКШ-Талибан сөйләшүләренең нәтиҗәсендә 2021 елда Американ хәрбиләренең илдән китеп баруыннан соң Кабул җитәкчелегенә каршы һөҗүмнәрен көчәйткән Талибан кыска вакытта башкалар белән бергә Әфганстанның зур шәһәрләрен бер-бер артлы басып алды. Талибан илбашы Әшрәф Ганиның илне ташлап китүе белән 20 ел арадан соң җитәкчелекне дә тулысынча үз өстенә алды. Яңа 1000 еллыкка икътисади кризис белән кергән Аргентинада 2001 елның 19 декабрь көнне арта барган канәгатьсезлек халык баш күтәрүенә әйләнде. Фернандо де ла Руаның ил башы вакытында гамәлгә кертә башлаган либераль икътисад сәясәтләренең югары инфляциягә һәм Крым тигезсезлегенә сәбәп булуын алга сөрүче оппозициянең әйдәп баручанлыгында урамнарга чыккан халык иминлек көчләре белән бәрелеште. Башкала Буэнос-Айрес һәм Росарио кебек зур шәһәрләрдә йөзләрчә мең кеше катнашкан ризасызлык чараларын оештырган протестчылар барысы да китәргә тиеш шөгары белән хөкүмәтнең вазифасыннан китүен теләде. Килеп чыккан бәрелешләрдә багалар белән бергә 39 кеше һәлак булса, Аргентина армиясе оппозиция контроле астындагы парламенттан вәкаләт алмыйча торып, протестчыларга каршы чара күрмәячәген белдерде. Протестчылар кыска вакытта илбашы де ла Руаның вазифасыннан китүе белән сәяси максатларына иреште. Фәкать халыкара финанс оешмаларының ярдәмен югалткан Аргентина еллар буе дәвам итәчәк икътисади кризис белән маташырга мәҗбүр була. Германия 2016 елның 19 декабрь көнне айрым террор һөҗүме белән тетрәнде. Яңа елга әзерләнгән башкала Берлиндә Раштва базарына йөк машинасы белән бәреп кергән һөҗүмче 12 кешенең үлеменә, 50-дән күбрәк кешенең дә яралануына сәбәп булды. Һөҗүмне
Әл-Каида бәйләнешле террорчының ясауы һәм вакыйга урынынан качып китүе белдерелде. Фақат кемлеге билгеләнгән террорчы кыска вакыттан соң Италиянең Милано шәһәрендә полиция белән кергән бәрелештә үтерелде. 2024 елның 20 декабрь көнне охшаш һөҗүм бу юлы Магдебург шәһәрендә булды. Шәһәрдәге Раштва базарына машинасы белән кергән башка бер һөҗүмче бу юлы 6 кешенең үлеменә, 200дән күбрәк кешенең исә яралануына сәбәп булды. Кешелек яңа 1000 еллыкка аяк басканда, дөньяның 2012 елның 21 декабрь көнне юкка чыгачагы турындагы сүзләр 2012 борчылуы дип аталган яңа хәрәкәтнең барлыкка килүенә сәбәп булды. Борынгы майя календарына нигезләнеп алга сөрелгән һәм популяр культура тарафыннан да куәтләнгән бу фаразлар йөзләрчә мең кешене сыйыну урыннары төзергә, су һәм азык-төлек туплап җыеп куярга этәрде. Галимнар һәм дәүләт җитәкчеләре тоткарлый алмаган шушы юк булу фаразларының чын булмавы исә 2012 елның 22 декабрь көнне Кояшның капат җир шары өстендә чыгуы белән билгеле булды. Төркия белән бергә Төрки телле илләрнең инициативасы белән БМОның ЮНЕСКО Мәгариф, белем һәм мәдәният оешмасы Самаркандта үткәргән 43-нче гомум шурасында 15 декабрьне бөтен дөнья төрек теле гаиләсе көне итеп игълан итте. 15 декабрь исә Дания галиме Вильhelм Томсонның 1839 елда Төрки төрекчәнең бүленгән иң борынгы язма документы Орхон язмаларын шишеп, төрки телләрнең уртак килеп чыгышын ачуның еллыгы мөнәсәбәте белән сайланды. Түрк халык музыкасының иң колоритлы исемнәреннән дәүләт сәнгатьчесе Камил Сөнмәс 2012 елның 20 декабрь көнне кичергән баш миенә кан саву нәтиҗәсендә 65 яшендә вафат булды. Сөнмәс Биратта җирле шиве белән башкарган Кара диңгез халык җырлары белән ТРТ экраннарыннан һәм радиоларыннан үзен танытты. Уйнаган фильм һәм сериаллар белән дә үзенең актерлык талантын сәләтен күрсәтте. Мең еллыкның беренче ширеге. Төрки дөньяның йолдызлары. Төрки дөньяның йолдызлары тапшыру тизмәбезнең бу бөлемендә танылган суфи Бәйрәм баба турында сүз алып барабыз. Аны халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуач Ипәк әзерләде. Сүриядә ватандашлар сугышы башланганнан соң биналар гына түгел, гасырлар буе сакланып калган төрки ислам традицияларының эзләре дә юкка чыгу алдында иде. Халептә югалган шундый кыйммәтләрнең берсе Бәйрәм бабаның истәлеге һәм дәрвишләр йорты. Аны Баас режимы 1982 елда юл киңәйтү сылтавы белән җимерде. Кем соң ул Бәйрәм баба? Ул Әхмәт Ясәви изеннән барган төрек суфи,
Бәйрәм баба Хорасаннан Халипкә килеп шәһәр читендәге мәгарәгә урнаша. Аның яклавындагы ярлылар Бәйрәм бабаның юмартлыгына һәм мөгъҗизаларына шаһит булалар. Халык бу серле төрек дәрвишен үз итә. Ул бәйрәм көннәрендә үз мәгарәсе каршындагы зур казаннарда хәлвә пешереп, аны халыкка тарата торган була. Күпме кеше килсә дә, Бәйрәм бабаның хәлвәсе бетми, ул һәр вакыт һәркемгә җитә. Бу юмартлык һәм бәрәкәт Бәйрәм бабаны Халип халкы арасында хөрмәткә лаек затка әйләндерә. Бәйрәм баба 1362 елда вафат була. Үзенең васыяте нигезендә аны ялгыз калган мәгарәсе янына җирлиләр. Аның гади кабре тиз арада зиярат урынына әйләнә һәм Халип халкы кабер өстенә кечкенә төрбә төзи. Төрбә ишегендә бу Кутбул Арифин Бәйрәм баба бин Әхмәд Ясаби бин Йосиф әл-Хамадани төрбәсе дип язылган. Бу сүзләр әйтерсең лә Бәйрәм бабаның үзенең рухи нәселен Хорасаннан алып килеп Халипкә урнаштыруын аңлата. 1470 елда Аккуенлы хөкемдәре Озын Хасан Халипкә килгәч, аның беренче эше Бәйрәм баба төрбәсенә барып, анда Коръән уку була. Бу хөрмәтле төрек изгесенең кабре янында дәрвишләр йорты төзү буйрыгы бирә. Ул төзелеш чыгымнарын каплау өчен Халип янындагы Ибринда ферма сатып алып вакыф итеп бирә. Бу җирне дәрвишләр йорты шәйхе карамагына бирергә һәм барлык салымнардан азат итәргә куша. Бу дәрәҗәдәге химия Бәйрәм бабаның төрки ислам дөньясындагы кыйммәтен күрсәтүче мөһим вакыйга. Солтан Озын Хасанның Урта Азиядан килгән дәрвишнең истәлеген кадерләп саклавы төрки дөньяның рухи бәйләнешләрен яктыртучы тарихи мисал. Бәйрәм бабаның дәрвишләр йорты Халиптә 5 гасыр яшәвен дәвам итә. Ул дәрвишләрнең зикр һәм гыйбадат кылу урыны гына түгел, җәмгыятьнең барлык катламнарына өлеш кертүче мәдәни үзәк булып та хезмәт итә. Дәрвишләр йорты рухи белем бирү белән беррәттән ярлыларны туендыручы аш бүлмәләре, кунак йортлары, басу кырларда җитештерелгән продукцияны мохтаҗларга таратучы вакыф системасы белән җанлы социаль структура була. Кызганыч күп еллар торган бу рухи үзәк 20-нче гасырда элеккеге данын югалта һәм игътибарсыз калдырыла. Бәйрәм баба дәрвишләр йорты 1982 елда тулысынча җимерелә. 1980 елларда төшерелгән соңгы фоторәсемнәрдә дәрвишләр йортының җимерек диварларында Хәсән дәдә, Бәйрәм баба, Хаҗи Бәктәш Вәли исемнәрен укырга мөмкин була. Бу төрек ислам рухи бәйләнешләренең элек Халипта ни дәрәҗәдә тирән тамыр җәюен күрсәтә. Ләкин хәзер Бәйрәм бабаның дәрвишләр йортыннан архив документлары һәм томанлы истәлекләр генә калган. Кызганыч Халиптәге ватандашлар сугышы элек игътибарсызлык аркасында җимерелгән барлык кыйммәтләрне юкка чыгу чигенә җиткерде. Бомбалаулар мәчетләрдән алып ныгытмаларга кадәр барлык тарихи корылмаларны җимерде. Шәһәр төрек мәдәни үзенчәлеге эзләре белән бергә һөҗүмгә дучар булды. Бәйрәм баба дәрвишләр йорты 1982 елда җимерелмәгән булса да, Сүрия сугышының караңгы көннәрендә бомбага тотылган булыр иде. Чөнки Халипта төрек чорыннан калган юлаучылар йортлары, мунчалар һәм мәчетләр күбесенчә җимерелде. Улу мәчетенең манарасы җимерелде, базарлар көлгә әйләнде. Халип тикшеренүчесе базарның җимерелүен күргәч, мин яраткан кешемне югалткан кебек хис иттем. Режим һәм сугыш безнең милли үзаңыбызны юк итәргә тырышты дип, мәдәни җимерүне кыскача гына бу сүзләр белән аңлатты. Бәйрәм баба Халипта яшәгән суфи гына түгел, ул шулай ук төрек милләтенең гомуми хәтерендә урын алган кыйммәт. Аның рухилыгы төрек халкының йөрәгендә яши. Физик яктан җимерелсә дә, аның мирасы Халип һәм бөтен төрки ислам дөньясы аңында уртак хәзинә буларак яшәвен дәвам итә. Төрки дөньяның рухи бәйләнешләре дигәндә, Әхмәд Ясавидан Анадолу изгеләренә, аннан Халиптагы Бәйрәм бабага кадәр сузылган өзлексез рухи күпер искә төшә. Бу күпер төрки мәдәният һәм ышануның бердәмлеген символлаштыра. Бәйрәм баба Анадолу белән Төркстан арасында салынган рухи күперләрнең Халиптагы өлеше. Аның шәхесендә без Хорасаннан чыккан ирфан кояшының Урта диңгез офыгына барып җитүен күрәбез. Халип хәрабәләрендә яңгыраган тавышсыз догада Бәйрәм баба рухы әле дә "Исән булыгыз, бердәм булыгыз" дип пышылдый. Көлләр астыннан яшәргән бу рухи мирас төрек халкы булганда яшәвен дәвам итәчәк. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төрки дөньяның йолдызлары тапшыру тезмәбезнең бүгенге чыгарылышында халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуач Ипәкнең танылган суфи Бәйрәм баба турында язмасын тәкъдим иттек. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз.
Төрки дөньяның йолдызлары. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлы кыска дулкынның 15360 кГц яшьлегеннән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот из радио каналыннан тапшырыла. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз. Эфирда киләсе очрашуга кадәр.